Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Илнар, син татар җәмәгатьчелегенә YouTube'тан килеп кергән дисәң, без сине YouTube'тан күрдек, белдек һәм кызыксындык. Әлбәттә, инде безне кызыксындыра. Кем син? Кайда тудың? Ничә яшьсең? Мин Илнар Шарафетдинов Илнар Илдар улы, Башкортстан Республикасы Илеш районы Дөмәй авылында туып үстем һәм яшим. Әлеге вакытта Уфа сәнгать колледжында белем алам. Ничәнче курста? 4-нче курста. Һәм инде Илнарның кем икәнен сөйлә башлагач, кызыксына башлагач, ачыкланды, син төрле конкурсларда катнашып җиңгәнсең дә икән, шул конкурсларда, нинди конкурсларда катнаштың? Иҗат конкурсларында дип әйтәм инде, шул вакытта. Республика Бөтенрусия халыкара конкурсларында катнашырга туры килде һәм лауреат гран-при яулап алганым булды. Мәсәлән, татар моңы, сәләтләр канатында һәм дуслык моңы. Анда нинди уңышларга ирештең? Дуслык моңында гран-при яулап алдым. Ничәнче елда булды? 2013 елда узды бәйге. Һәм инде әлбәттә синең кызыксынуларың. Без сине хәзер видеоблогер һәм җырчы буларак беләбез. Видеоблогны кайчан башлап җибәрдең һәм моның сәбәпләре нәрсә булды? Нәрсә этәрде сине видеоблог өчен? YouTube белән беренче тапкыр мин таныштым 2011 елларда. Беренче видеоязманы йөкләдем, шуннан соң мин ул турыда оныттым бераз һәм шул ук елны Михаил Баратовның каналына юлыктым. Аның видеоязмалары мине шаккаттырды һәм мин аның видеоязмаларына карап, үземдә эшләргә уйладым. Нәрсәсе белән шаккаттырды? Ул инде урам гимнасты һәм ул спорт гимнастикасына булган күнегүләрне урамда эшли. Һәм шуларын мин үземдә өйрәнергә булдым. Һәм синең үзеңнең дә спорт видео дәресләре бар. Без күрдек турнирда күтәрелү шулай дип. Моннан тыш бит әле син иҗат видео дәресләрендә алып барасың. Гитарда уйнау, аккордлар бирү, инде җырларга. Ансы кайчан килде ул кызыксыну? Гитарада электән үк уйнарга теләгем бар иде. Һәм инде минем сөенечкә 16 яшь тулуыма әтием гитара бүләк итте. Шуннан башлап гитарага төшенә башладым һәм әле дә дәвам итәм. Син гитарага үзлегеңнән өйрәнәсең? Мин гитарда үз аллы өйрәнәм. Сәнгать югары курсында син? Мин вокал бүлегендә белем алам. Тагын нинди уен коралларын өйрәнәсең? Гитардан тыш мин баянда һәм фортепианода уйнаштырам. Гитарда иң беренче уйнаган, өйрәнгән кием нинди булды? Гадәтенчә уйный башлаганда гадирәк җырларны сөйлисең уңайларак. Мин инде иң элек башладым аккордларга төшенә башладым. Монда Виктор Цойның җырларын карап үттем иң беренче очракта. Әмма үз белемнәрең белән башкалар белән бүлешү теләге кайчан булды? Видеоблогта. Миңа кайберләр сорап яза башлады, мәсәлән, шушы җырга син аккордларын салып бирә алмыйсыңмы дип. Сораулар күбәя барды һәм инде мин уйладым видео дәресләрне төшерергә кирәктер дип. Һәм инде менә беренче әйтик, татарча җырга беренче аккордларны билгәч сиңа нәрсә дип яздылар? Гомумән менә җавап нинди булды? Ничә кеше карады, нәрсә дип әйттеләр алар? Беренче җырга мин яздым ул Ак болытлар җырына, видео дәресенә әйе. Анда инде карадылар, кемгәдер ошый, әлбәттә кемгәдер ошап бетми, нәрсәседер аңлап бетмәскә мөмкин. Мин инде сорыйм, әгәр сезгә нәрсәседер аңлап бетмисез икән, язырга онытмагыз дип. Һәм инде кабат шулай менә шул видеоязма астында башка җырларга сорап яздылар дәресләр. Синең бу видеоблогны ничә кеше укый, карый? Ай күләмендә 12 мең кеше карый, видеоязмаларны гомумән алганда әле 305 меңнән артып китте каралар. Барысы бергә. Гомумән әйе бергә барысы. Тыңлаучылар, караучылар арасында күбрәк нинди милләт кеше? 90% караучылар безнең илдән. Әйне башка 10% чит илләр милләтләре янында Америка кушымта штатлары, Финляндия, Германия, Италия һәм Франция дип әйтергә кирәк. Күбез ничә яшьләрдәге кешеләр ул? Күбрәк 18-24 һәм шулай
була 35-45 яшьтәге кешеләр карый. La ilahe illallah gamallarning izigese La ilahe illallah mükminlerning közigese La Qarşı kərsi basqaşa La ilahe illallah Sigəz jmaq vaşqaşa La ilahe illallah Eytik dostlar her zaman La ilahe illallah Eytmegen kullar yaman La ilahe illallah Eytik dostlar her zaman La ilahe illallah Eytmegen kullar yaman La ilahe illallah Eytmegen kullar yaman Сиңа инде менә видеоблогка ниндидер шәрехләр килә бит инде, отзывлар дип әйтәбез, әйме? Күбрәк нәрсә дип язалар? Мәсәлән, шул чит ил кешеләре, яисә Россиянең башка шәһәрләреннән башка милләт кешеләре нәрсә дип яза? Татарлар нәрсә дип яза сиңа? Мәсәлән, кайберләр яза, мин аңламыйм бу җырны, тик ул миңа бик ошый дигән кешеләр дә бар. Мәсәлән, нинди җырга карата шунда? Нәрсәгә язлар? Мәсәлән, Миләш җырына язган булдылар. Миңа бик ошый бу җыр, мин аңламасам да, моны бик кат-кат тыңлыйм дигән кеше булды. Шулай гына безнең үзебезнекеләр инде алар инде яртып карый һәм алар иң элек татар җырларын көтеп калалар инде. Иң беренче чиракта. Синең менә татар халык җырына гитарда уйнап җырлаган видео язман бик популярлык казанды дип әйтергә кирәк социаль челтәрләрдә. Ни өчен татар халык җырларына мөрәҗәгать итәсең? Халык иҗады, халык җырлары алар бик зур хәзинә. Һәм инде аларга һәр вакытта мин мөрәҗәгать итәм, чөнки мин аларны бала чактан ук ишетеп, җырлап үстем. Иң яраткан татар халык җыры синең? Тәфтилә. Кумирларың кемнәр? Минем өчен Арасыннан, рус музыкантлар арасыннан, бәлки чит ил музыкантлар арасыннан. Музыкантлардан минем өчен инде иң элек өлгө булып торучы кеше, үрнәк булучы ул минем әти-әнием. Ә музыкантларга килгәндә мин бик яратып Хайдарбек Җигичевне, Илһам Шакировны тыңлыйм. Әмма син видеоблогны Цойдан башлагансың. Җырларны, иң беренче җырларны уйнарга өйрәндем, аның җырларын. Һәм әкренләп син татар музыкасына килгәнсең. Менә шуның килүнең сәбәбен аңлыйсың. Син инде уйлагансың, инде нәтиҗәләргә килгәнсең, карарлар кабул иткәнсең. Һәм менә татар җырын популярлаштыру юнәлешендә эшләргә булгансың. Менә сәбәбе нәрсә? Мин менә элек рус җырларын карадым һәм рус җырларына багышланган видео язмалар бик күп күләмдә һәм мин уйладым, нигә үзебезнең телдә язылмаска дип. Нигә үзебезнең җырларыбызны популярлаштырмаска дип. Шуннан инде мин салыгым. Узан кузгалу белән аңлатырга. Шулай дип әйтергә була. Әмма менә хәзер күп кенә кеше татар эстрадасын сүгә, хәтта бу дәүләт
derecesinde hal etile başladı bizde estradının derecesini üstürge kerek, sıfatını yakıştırga kerek dip. Senin kararışın mı? Эстраданы Estradaga hem mine bu prosesler. эстраданы артык игътибар белән күзәтеп барганым юк. Тик шулай күргәннән чыгып әйтәләм шуны, бар бик ошап бетмәгән яклары. Мәсәлән, бик күп җырлар мәгънәсез, эчтәлексез. Менә монысы бик ятып бетми күңелемә. Иң мөһимедер дип уйлыйм, белгеч җырчыларның күләмен арттыру дип сәхнәдә. Әлбәттә, җырчы, башкаручы инде ул белемле булырга тиеш һәм үз өстендә һәрвакытта эшләргә тиештер дип уйлыйм. Үз эшен яртып башкарып эшләсәң, ничек тә тагын да сыйфатлырак эшлисе килә һәм халыкка җиткерердәй әйбер булса яхшы була. Шунысы мөһимдер дип уйлыйм, чөнки күбесе акча өчен эшли бит инде. Һәм сыйфатына бик искә алмый сыйфатына. Менә 26 апрельдә Казанда мин татарча сөйләшәм. Альтернатив музыка фестивале узачак. Ул инде ел сайын уза. 10 елдан артык. Һәм сине быел шунда чакырдылар. Син киләчәксеңме? Алла берсә киләм. Һәм нинди музыка тәкъдим итәргә уйлыйсың тамашачы? Әлегә буның өстендә эшлим һәм инде җырларны карыйм, өйрәнәм. Карап киләчәкмен барысында әзерләп. Инде видеоблогың әйләнеп кайтыйк. Мен син видеоблог ачып җибәрдең. Моны якыннарың ничек кабул итте? Әтиәне якыннарың? Алар аңа дөресен әйткәндә артык игътибар салмыйлар да, ул минем кызыксынган шөгылем генә булып тора. Тик хәзер инде бераз бәлки уйлап башлаганнардыр, кызыксына башлаганнардыр дип уйлыйм. Кызыксынып алар сиңа нәрсәдер әйтәләрме? Ул эшләмәме, немесе эшләмәме дип әйтәләр. Алар инде мәсәлән ниндидер җырларны миңа тәкъдим итәләр, шушы җырны өйрәнеп яздырырга, кайсын сайларга. Видеоблогер булу, ул мен видеоблог алып баруның бит уңай һәм тискәре яклары да бар. Әлбәттә. Алар арасында ниндиләрне син атар? YouTube инде ул иң беренче чиратта мөмкинлек үз яраткан шөгылең белән бүлешү. Һәм инде монда ул сине үстерә, син һәрвакыт эшлисең, һәрвакытта сыйфатлы контент чыгарырга тырышасың. Чөнки сыйфатлы контент иң беренче чиратта күп карала һәм карауларны күп җыя. Һәм инде һәрвакытта ул инде хәзер бик популяр, син атна сайын нәрсәдер бастырып барырга тиешсең. Һәм моңа бик җитди караш кирәк. Тик шул ук вакытта минемчә бар хәзерге көндә шулай YouTube'та да мәгънәсез контент. Бер нәрсәгә дә өйрәтми, ул бары тик бушлай вакыт узгару гына. Шуңа күрә ничек тә нәрсәдер өйрәнер өчен, нәрсәдер яңалык ачыр өчен үзең өчен бик уңайлы мөмкинлек YouTube. Файдалы булырга тиеш иң беренче чиратта. Әйткән идең әгәр сөйә калсаң, миннән башка берәр бүтәнне. Сөй бары тик миннән яхшырагына. Сөймә ләкин миннән түбәнне. Сөй бары тик миннән яхшырагына. Сөймә ләкин миннән түбәнне. Юлыктым мин олы бер чәчәккә. Көтмәгәндә, уйламаганда. Нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә. Әйтерсең лә синең дәвамга. Нәкъ синдәйгә, синең шикеллегә. Әйтерсең лә синең дәвамга. Нишләргә соң дигән сорау белән киләм синең рәсмең каршына. Үзең булсаң әгәр мондый уйлар килер идемени башыма. Үзең булсаң әгәр мондый
kiler idi meni başıma. Sen ustozların turunda ketmedi. Senin ustozların kim mene bugünkü günde oku yurtunda hem gülmen bolacaktan. Ayda bolacaktan başladık. Болашақтан нугунда ул иң элек минем, яни ул харба ул иң элек болашақтан ук миңа җырларны ятлатып, өйрәтеп әзерлей иде. Ул музыкант. Ул музыкант булмаса да ул Дөмәй авыл мәдәният йортында эшли. Шуннан соң. Иң беренче җыр син ятлаган, өйрәнгән, үзең белгән, хәтерләгән җыр. Иң беренче җыр ул инде кызларга серем. Мин 5 яшемдә район мәдәният сараенда шул җыр белән беренче тапкыр зур сәхнәгә чыктым. Олга тога. Һәм инде әлеге вакытта килгәндә Юк, бит син әле болачактан соң тагын каядыр. Музыка мәктәбендә. Музыкаль мәктәптә укымадым, әтием баянчы, һәм инде ул уйнаган җырларны һәрвакыт мин ишетеп үстем, һәм алар миңа сеңеп барды инде. Сез музыкаль гаилә дияргә була. Әйе. Синең тагын бер туганнарың бармы? Минем бер туган апам бар. Ул да музыкага. Ул да музыкага тартыла, ул бии һәм кайбер вакытны үзе ала җырлап йөри. Әлеге вакытта безнең белән сәнгать көллиятендә тәҗрибәле укытучылар эш алып бара. Мин инде Салихов Фәнәви Зикәф классында белем алам. Шулай ук бик яратып, Римаршан кызы алып барган ансамбль дәресенә йөрим. Менә син бит инде Башкортстанда яшисең, анда күбрәк башкорт мәдәнияте белән танышсың. Шулай да син татар егете һәм сұрысы килә татар теле синең өчен нәрсә? Гомәр Бәширов әйтмешли, халыкның иң зур байлыгы, иң кадерле рухи хазинасы һич шексез аның теле. Һәм синең өчен дә шулай. Минем өчен дә шулай. Сезнең гаиләдә менә син татарча бик яхшы сөйләшәсең. Хәзер бит инде татарча авылда туып үссәләр дә татарча чип-чиста итеп, яхшы итеп сөйләшүче яшьләр елдан-ел азая. Сезнең гаиләдә тел тәрбияләү ничек куелган иде? Нинди кагыйдәләре бар бит? Кагыйдәләр бер төрле кагыйдәләр дә булмады. Иң әлбәттә әйтне мөхитнең тәрбияви көче бик зур, һәм инде нәрсәне ишетеп үсәсең, нәрсә балачактан син күрәсең, шул инде үскәч тә синең белән булачак. Синең авылың турында да сөйләсе килә, аның табигаты турында, гомумән авылың турында сөйләп китәләр. Шунда кичкенә генә сәяхәт оештырабыз. Минем өчен инде ул туган як бик мөһим. Балачагым шунда үтте, су буенда уйнап, рәхәтләнеп, көннәр буе дуслар белән уйнап йөргән чакларым, яшь-үсмер чакларым шунда үтте. Һәр урын ниндидер истәлекле вакыйгага бәйле һәм минем өчен бик якын. Everybody gets high sometimes, you know. What else can we do when we feel low? So take a deep breath and let it go. You shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And all the time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. Oh, I'll be your lifeline tonight. I won't let go. Oh, I'll be your lifeline tonight. 'Cause you all get lost sometimes, you know. It's how we learn, how we grow. And I wanna live it till the morn. Oh, you shouldn't be fighting on your own. And if you feel you're sinking, I will jump right over into cold, cold water for you. And all the time may take us into different places, I will still be patient with you. And I hope you know I won't let go. Oh, I'll be your lifeline tonight. I won't let go.
jump right over into cold, cold water for you. And all the time may take us into different places. I will still be patient with you. I hope you know I won't let go. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат.